Исәнмесез, кадерле дуслар, милләттәшләр, татарча аңлаучы кешеләр. Күптән язмадым татарча, менә язырга уйладым. 2 апрель көнне, или 3 апрель көннеме, миңа безнең соратник, үзен Советлар Союзы гражданы дип шутлаган соратник, бер опа, миңа информация җибәрде, что Инстаграмда шундый мәгълүмат куелган, что сезнең турда бик начар сүзләр язганнар дип. Журналист шундый ролик язып шунда урнаштырган Инстаграмда, что без дөрес эшләмибез, без государство түгел, без мошенниклар, без пенсионерлардан акча җыябыз, мошенничество белән шөгыльләнәбез дигән информация. Ну, дөньядагы хәлләрне, илебездәге хәлләрне аңламаган кешене моны чын дөреслеккә кабул итеп, үзенең нәтиҗәсен ясагандыр булса кирәк. Шуңа күрә минем сезгә җиткерәсем килә, что телевизорда, интернетка куелган федераль телеканалларда, социаль сетьләрдә активный каршы тору позициясенә күчте хәзерге режим, оккупационный режим дип әйтәбез инде. Сез белә торгансыздыр бит инде, без оккупациядә, и безнең ил белән идара итәләр читтән, җитәкчеләр дигән кешеләр, теге мэриларда утыручылар, алар бөтенесе, ничек дип әйтергә, прислуживают, прислуга, слуги оккупантам. Алар добровольно үз теләкләре белән аларга хезмәт итәргә ризалашкан кешеләр инде. Ну, бүтән төрле әйткәндә сатылган кешеләр дип аталалар. Менә шундый положениедә калдык без, аңласагыз, кайберәүләр аңлыйдыр, но аңламаучылар да бик күп, потому что средства массовой информации, менә шул телеэкраннар, радиодан, газеталардан татарча шундый мәгълүмат җибәргәннәр, что сезне алдылар, бернинди пенсияларда сезгә булмый дигән. Менә шуны кире кагар өчен мин сезнең белән сөйләшергә уйладым. Ни өчен эшләнә бу эш? Безнең бик актив бара Советлар Союзы торгызу өстендә эш. Бүгенге көндә без бик күп түгел, но безнең илне, безнең республиканы аякка күтәрер өчен җитәкчеләр җитәрлек, активистлар җитәрлек, чын патриотлар, илләренә тугрылыклы кешеләр тоже җитәрлек. Шуңа күрә без менә халыкка аңлату эшләре алып барабыз. Чөнки социаль тормышка кайтмыйча, социализм конституциясенә күчмичә, безнең илдә гаделлек булырга мөмкин түгел. Потому что капитализм, капиталистический строй, бер кешене икенче кеше эксплуатирует итеп, русча булганда паразит була инде ул, татарча әрәм тамак була, эшләтеп, кешеләрне эшләтеп, аларга тиешлечә түләмичә, үзенең кесәсенә күбрәк акча җыеп, ничектер баю, и байлыгы белән, ну, начаррак яшәүче кешеләр белән бүлешмәгән кешеләр менә шундый разделение кешеләр арасында, бик байлар һәм бик ярлы кешеләр. Даже пенсионерлар арасында шундый кешеләр бар, которые магазин кырындагы тора торган теге шүплек бакларында теге списать итеп ташланган продуктларны алып йөрүче пенсионерлар, яхшы гына киенгән, теге бомж да түгел инде, эчкечек дә түгел, шундый ниләр бар. Менә минем күзәткәнем бар үзебез яшәгән районнарда. Әбиләр, бабайлар мәҗбүр, аларның пенсиясе мизер, максимум 10 меңдер инде, 14 мең алучылар бар, алар бик әз. 7 мең алучы әбиләр дә бар, и алар акчаларын менә шайтырып тотып, санап, яртысын квартирага түләргә итеп бирәләр, яртысын шуның инде сузалар, өчсүзле продуктлар алалар, бик начар сыйфатлы продуктлар алалар. Менә шундый хәл, дуслар. Менә без килешмичә, менә революционерлар дип атарга була инде безне бу эш белән, бу хәл белән килешмичә,
информацияны, мәгълүматны интернеттан эзләргә туры килде, чынбарлыкны аңларга туры килде. И шуңа күрә менә YouTube каналыннан и социаль челтәрләрдә тагын басма листовкаларда кешеләргә җиткерәбез информацияны, дөрес мәгълүматны, потому что телеэкраннарда сезгә ялган информация гына җиткерәләр. Анда дөрес иттереп сезгә беркем дә әйтмәячәк, потому что телевизорлар, радиолар менә шул оккупантлар кулында, алар анда информацияны үзләренә уңайлы, үзләре өчен генә кирәкле информацияны куялар. Менә шуны әйтәсем килгән минем. Если Инстаграмда сез очраттыгыз, что Татарстанда Министерство соцобеспечения эшли, ул ялган дигән язмалар очратсагыз, бу менә шушы хәзерге оккупационный режимның властьта калырга теләү, каршылык дигән сүз инде бу име. Менә шуның нәтиҗәсе генә. Сез аңа ышанырга тиеш түгел. Если сез аяк акыл белән уйласагыз, дөньяда нәрсә булганын, нинди хәлләр булганын үзегез аңлыйсыз. 2 февральдан 18 елның без эшне башлап җибәрдек торгызу буенча социалистик уклад тормышында. И менә шуңа күрә сезне өндибез, сез тоже үзегезнең әзрәк белемегезне арттырсагыз, әйбәт булыр иде. Интернет челтәрләрендә, социаль ниләрдә, челтәрләрдә бик күп информация, уянган, аңлаган кешеләр бик күп, аларында информация куялар. Менә шуңа күрә үтенеп сорыйбыз сездән, аңларга тырышагыз, аңыгызны күтәрегез. Бу хәлдә яшәргә мөмкин түгел, берләшергә кирәк безгә. Бүтәнчә без бу режимны җиңеп чыга алмыйбыз. Шуңа күрә бердәмлектә генә безнең көч, безгә кушылып, безнең белән бергә эшләп, безгә кешеләр җитми, менә социаль тәэмин итү бүлегенә инспекторлар җитми, документларны эшкәртергә компьютер белүчеләр җитми. Бәлки сез компьютерны яхшы беләсездер, инспектор булып урнаша аласыз. Сезне как хезмәткәр иттереп урнаштырабыз. Хезмәт хаклары булачак, тоткарлану белән булса дагын, сез алачаксыз ул акчаны. Шуңа күрә үзегезнең өлешегезне кертә аласыз, илне аякка бастыру өлкәсендә. Менә шуңа күрә шундый мәгълүмат җиткерәсем килгән иде. Бик сак булыгыз, пенсионерлар, пенсияларыгызны алган вакытта почтальон сезгә алып килә кагаз, квитанция, нәрсә пенсияны сезгә тапшыру турында. И анда бик буш калган ниләр бар, урыннар. Менә шунда сезнең подписыгызны алып, как сез доверять итәсез бүтән кешегә, шунда мелкий гына шрифтлар белән язылган, что сез доверяете кому-то, и подписыгызны куйдырталар. Әле моны беркем дә белмәгән, менә шундый информация бар. Бүтән буш ниләрдә, анда буш урыннарда Z буквасы белән сызып куегыз. И акчаны языгыз билетами банка России алдык дип. Россия банкы билетлары белән алдык дип, потому что сезгә акча күчә совет акчасы белән, и разницасын кемдер шуны ала. Менә шул алган кешенең данныйлары куела сезнең квитанциягызга. Сез бәлки бу турыда даже белмисездер, может кемдер әйткәндер. Бу чыннан да шулай, безнең пенсионерлар үзләре тикшереп карадылар. Менә шушы мошенниклар, чын мошенниклар, которые безгә клейма эләләр, вот алар шундый мошеннический схема используют, даже сезнең пенсияларыгызның бер өлеше генә сезгә эләгә, калганнары бүтән кешеләрнең кесәсенә күчә. Менә шуңа күрә сак булыгыз. Тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, квитанциягызда бүтән буш урыннарны сызыгыз Z белән, подписыгызны куйганда яхшылап укыгыз. Почтальон риза булмаса дагын, все равно сез аны эшләргә тиеш. Сезнең аңа хокукыгыз бар. Менә шуның белән бүгенгә төгәллим. Үзегезне саклагыз, ялган информациягә телевизорда ышанмагыз. Без чын хөкүмәт эшчеләре, безгә ышаныгыз, документларыгызны издавать итегез.
пенсиялар уже көчте. Кайбер кешеләргә Нижнекамский шәһәрендә, Казанда беренче документларын издавать иткән кешеләргә менә кичә 4 кеше Казанда, 6-7 кеше пенсионерлар уже государственный банкта, коммерческий банкта түгел, Российский Федерациянең сезнең счет номерларыгыз белән справкаларны сезгә вручать итәчәкбез. Счетыгызда реальный советский акча и аны конвертация белән сезгә тапшырырга тиеш булабыз инде без банковский система аркылы. Регионнарда безнең банклар ачылырга тиеш. Хәзер шуңа әзерлек эшләре бара. Шуңа күрә документларыгызны, пенсионный документларыгызны тапшырырга, җыярга онытмагыз. Кемгә ышанырга икәнен мин сезгә җиткердем. Сезнең белән Фәйрүзә Мустафина булды. Социаль тәэминат бүлеге җитәкчесе Татарстан автономиялы Совет Социалистик Республикасында. Исән сау булып торыгыз. Киләчәк очрашуларга кадәр.